иртәнге шәйләр, сезне сәламле дуслар. Иртәнге шәй Илнар Юсупов һәм мин Эльвира Вилдан сезнең белән бергәләшеп 2 сентябрь иртәсен башлыйбыз. Хәерле иртә барчагызга да. Инде башланып китте. Сәгать иртәнге 9. Линейкалар кемнәр кая бара укырга, кемнәр балалар бакчасына, кемнәр инде университетта, кемнәр техникумнарда дип әйтик инде. Бөтенесенең бүген Бәйрәм уңайыннан безгә бик күп SMS-лар килә, аларны укымыйча калдыру гөнаһ булыр. Илнар, әйдә укыйк әле. Хәерле иртә Болгар радиосы Арча районы Мендеш Түбән Мәтәскә мәктәбен белем бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Иң изге теләкләр белән Нәбиуллин Әхмәт дип язып юллаган безгә радио тыңлаучыбыз. Шулай ук сезнең тавышны ишетү үзе бер куаныч дигәннәр, безгә рәхмәтләрен җиткергәннәр. Рәхмәт үзегезгә. Мин Түбән Кама Тамагы районы дигән монысы. Балтач авылында укыткан барлык коллегаларымны, Олы Карыйлы мәктәбендә укыткан барлык укытучыларны, барлык укучыларны, Кама Тамагы районы татар мәктәбендә укытучы сеңлем Анияне белем бәйрәме белән котлыйм, уңышлар телим барысына да дигән. Бүген әле үзем 2 оныгымны, дугаларымны укып озатып калдым. Хәерле уку еллары булсын, иләребез тыныч булсын, Наҗия апагыз дигән. Наҗия апа, бик зур рәхмәт шушындый тәмле, җылы хат хәбәрегезгә. Сән сагына укысыннар әле шулай хатирәләрендә бүлешәләр. Бүген белем бәйрәме барыбызны котлыйм. Бәйрәм белән истә, бик истә. 1959 елның 1нче тапкыр мәктәпкә киткәнем, әнкәй чәчләремне үреп, матур ак алъяпкычлар кигезеп мәктәпкә озатканны күңелдә моңсу да булып китте. Түбән Камадан Әнфисә апа язган безгә. Менә шушы SMS-ны укыганнан соң, тыңлаганнан соң әйме? Беләсең, нинди җыр күңелгә килде? Нинди? Хәтерлим мин әле бүгенгедәй, сентябрьнең 1 җиткәнен. Хәтерлим мин әле бүгенгедәй, укытучы апам көткәнен. Менә сизелә кемнең бишлегә укыганын. Сүзләрен яттан белә.